Һәрбер сайлауда катнашабыз, үзем дә, ирем дә. Сайлауларны мөһим дип уйлыйм. Сайлауга киләбез шуның өчен. Безнең балаларның киләчәге яхшырсын, үзебезнең тормышыбыз да яхшы булсын, пенсияләрне вакытында биреп барсыннар. Һәрвакытта да яхшы шартларда яшәргә телибез. Бу 489 номерлы Кечкетан сайлау участогына безнең дүрт авыл керә. Бу Кечкетан авылы, Барҗы-Уңга, Барҗы-Пилга һәм Балтач авыллары. Безнең сайлау участогы Кечкетан авылында урнашкан. Ну, менә бүгенге көндә булган бу катлаулы вазгыятьне исәпкә алып, Татарстан Республикасы сайлау комиссиясенең карары нигезендә безнең менә Барҗы-Уңга авылында һәм Барҗы-Пилга авылында менә шундый килеп сайлый торган сайлаучылар өчен участоклар оештырылды. Бу инде узган сайлауда да булды безнең. Без монда Фитнә Баржым авылына иртәнге 9-дан көндезге сәгать 1-гә хәтле килеп, шушы клубта сайлаучыларны сайлатабыз. Безнең монда сайлау уздыру өчен бөтен таләпләр үтәлә. Кабиналар бар, санитар әйберләр, әсбаплар бар, җитәрлек. Сайлаучылар актив киләләр. Безнең монда Баржым авылында 83 сайлаучы бар. Бүгенгесе көнгә, бүгенгесе вакытка менә хәзер сәгать 10-да безнең 32 кеше килеп сайлады инде. Без сәгать 1-гә хәтле сайлатабыз. Ә бу, бу вакытта килеп, бүген килеп сайлый алмаган кешеләр безнең Кечкутан сайлау участогында, Кечкутан авылында без 3 көн сайлыйбыз. Иртәнге 8-дән кичке 8-гә хәтле. Сайлауның мөһимлеге турында барыбыз да беләбез бит инде. Чөнки телевизордан да карыйбыз, газета, журналлардан да имә. Сайлауга килү-килмәү, кемне сайлау һәркемнең үз эше билгеле. Ә шулай да инде менә безнең тирәдә йөргән авыл халкы проблемаларын аңлаган, алар белән күпмедер эшләгән, күргән, белгән кешеләрне сайлау минемчә дөресрәк була инде. Чөнки сайлаган кешең, әгәр дә сиңа яхшылык эшли, синең мәсьәләләреңне, проблемаларыңны хәл итә икән, бик әйбәт бит инде ул. Авылыбызда да газыбыз бар, суыбыз бар, юлларыбыз бар. Әле менә үзара салым акчасына авыл күперен ремонтлыйлар, берничә көннән бетәр дип көтәбез инде. Аллага шөкер дип булганына сабыр итәргә дә кирәк инде. Сайлауда катнашырга да, үз фикереңне әйтергә дә кирәк дип саныйм. Үзем дә гомер буе авыл советында эшләдем мин. Гомер буе шунда эшләдем. Сайлау мәсьәләләре белән очрашырга бик күп туры килде. Ну, безнең авыл халкы алай әйбәт аңлый да, дөрес юлын да сайлый. Шуңа күрә дөньялар тыныч, имин булсын инде. Депутатлар эшләсеннәр, халыкны кайгыртсыннар, иминлек булсын барыбызга да. Халык каршы түгел сайлауларга, актив киләләр, теләп катнашалар. Бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шуңа күрә инде бу инде өч участокта бүлү, өч авылларның вак авылларга барып сайлату инде бу инде коронавирус белән бәйләнгән бит инде. Халыкларны бөтенесен бергә җыеп, бер көндә уздыру инде бу куркынычлык та яный инде, кыенлык та тудыра. Ә болай эшләгәндә бик җиңел. Халык та берсе белән берсе бик өелешми бит инде. Әкрен-әкрен генә киләләр, бөтен мөмкинлекләр бар, бөтен куркынычсызлык чаралары саклана. Авыл җирлегендә яшәү өчен бөтен шартлар бар. Юллар, сулар, газ, интернет эшли. Бөтен Кечкетаның төп инде безнең инде мәдәният йорты, амбулатория, библиотека, клуб, клуб әйтеп үттем инде, әйе. Урта мәктәп әле сакланып килә, балалар бакчасы, почта эшләп килә инде. Шулай ук инде менә кечкенә авылларда да, менә Барҗым авылында шул программа буенча инде бик күп эшләр эшләнде инде. Монда фельдшер-акушерлык пункты салынды. Менә яңа мәдәният йорты салынды, 50 урынга исәпләнгән. Чиста су программасы буенча бөтен яңа скважиналар бурить ителде, водопроводлар алыштырылды. Һәм шул рәттән бит инде соңгы вакытта без инде 14 елдан башлап Безнең республикада бит инде үзара салым программасы эшли. Бу бик кулайлы, бик әйбәт программа булып чыкты. Аның аркасында бик күп эш эшләде. Ел саен юллар ремонтландырыла. Менә быел да әле монда Барҗан Амга авылында инде зур эш булып исәпләнә, чөнки зур күпер бу. Киңлеге 6 метр, озынлыгы 40 метр булган күперне капиталь ремонт ясап бетерәбез. Көздән әле монда кечкенә бер күперне ремонтлаган идек. Шулай ук инде урамнарны яктырту эшләнә, нигә, юлларны кардан чистарту, төзекләндерү, бик күп эшләр эшләнә. Һәрбер авылда да нәрсә исә эшләнеп бара. Зиярат коймаларын тулысынча яңартылды һәм яңартылу дәвам итә. Су чыганакларын карау, чишмәләр, безнең авыл җирлегендә чишмәләр күп. Шуларның өчесе благоустрой ителгән инде алар. Кечкетаның үзәк авыл уртасында чишмә бар. Чишмәле авыллар авыл уртасында бик сирәк бит инде ул. Әгерҗе районында бердәнбер авыл авыл уртасында чишмә булган. Болар барысы да бүгенге көнне матур иттереп төзәтелгәннәр, җайландырылганнар, матур иттереп эшләтелгән инде. Ну, гомумән, яшәү өчен бөтен шартлар да бар. Бөтен шартлар да бар халыкка.